Безнең төшерү теркеме район башкарма комитеты архитектура бүлеге белгече белән төзелеш участокларында урамның буеннан-буена искеслекләрне алу, бордюрларны, диварларны сүтү эшләре бара. Иң актив ремонт хәзерге вакытта булачак театр скверында. Мы находимся рядом. Театр скверы янәшәсендә басып торабыз. Биредә тротуарлар ясалган мәйданчыклар әзер, сәхнә өчен нигез салу эшләре тәмам. Фундаменты под сцену. Булачак җәяүлеләр юлы, велосипедчылар һәм яшел зоналар ачык күренә башлады. Ә менә урамның җеп санлы ягында тротуарлар әзер инде. Гагарин урамында торам. Моннан часто үтәбез, часто йөрибез, монда кибетләр, тротуар менән инде мотор ясап куйдылар тротуарны. Әле эш барам да, эш кайный. Алла теләсә барсы да әйбәт булыр. В сквере семейном у нас выполнена работа. Гаилә скверында утыргычлар өчен урыннар ясалган. Киләчәктә биредә кече архитектур формалар булачак, яшелләндерү үткәреләчәк. Озеленение. Бар җирдә төзелеш кайный, дип игътибар яңартылачак урамдагы инженер шелтәрләренә. Возле души. Балалар сәнгать мәктәбе янында биодренаж булдыру өчен җир эшләре үткәрелә. Урамны яктырту һәм чыбыклар трассасын сузу өчен әзерлек эшләре бара. Кабельных трасс. Когда люди что-то строят, это обязательно. Кешеләр нәрсәдер төзи икән, бу һич шиксез мотор булырга тиеш. Алар бит хезмәтен куя, күңелен биреп эшли. Шуңа да мин шәһәрнең үзгәрүенә бик шат. Бу урамны гына түгел, шәһәрдәге барлык урамнарны да төзекләндерсеннәр иде. Образуют город. Төп эшләрне август азда гына төгәлләргә планлаштыралар. Кече архитектур формаларны урнаштыру, яшелләндерү, велоюлларны һәм тротуарларны ясауда өлешчә шул срокка тәмамланырга тиеш.